Бу балык бистәсендәге җәен балыгы заводы бирегә маймышларны Удмуртиядан алып кайталар. 6 айдан инде алар куллануга әзер була, көн сайын заводта 500 килограмм балык эшкәртелә. Әзер продукцияны Татарстанда гына түгел, Россия төбәкләрендә дә саталар. Завод эшчәнлеге белән беренчеләрдән булып Татарстанның авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министры Марат Җаппаров та танышты. Җитештерүдә 12 кеше хезмәт куя. Сум балыклары кило 900, 2 кило, 2 килодан да артып китә. Коптит та әйтәләр инде, менә пешерәбез. Все площадки у нас здесь бетонные. Монысы Турайск Урай авылында урнашкан сугым цехы. Биредә мөгезле эре терлекне тулысынча эшкәртеп бирәләр. Узган ел 3600 баш мал чалынган. Балык бистәсе муниципаль район уставы нигезендә сезнең Уңышлар һәм проблемалар турында район сессиясендә дә сөйләштеләр. Узган ел 95,4 мең тонна икмәк җыеп алынган. Уртача уңыш гектарыннан 17 центнерны тәшкил итә. Былтыргы коры җәй өчен бу начар уңыш түгел. Узган ел район социаль-икътисади рейтингта 11 баскычка күтәрелә. 23 яңа объект төзелә. Кеше һәм урташ мәкәрлек вәкилләре 2020 ел белән чагыштырганда 14% арткан. Тик эшне яхшыртырга кирәк булган тармаклар да бар. Әйтик, авыл хуҗалыгында ит һәм сөт җитештерүне арттыру мөһим. Кеше һәм урта эшмәкәрлек базар икътисадының мөһим элементы. Район территориясендә 612 эшмәкәрлек субъект үз эшчәнлеген алып бара. В отраслевом рейтинге АПК по итогам. Агросәнәгать тармагында хәзергә республика районнары арасында балык бистәсе 34нчы урында тора. Сезнең авыл хуҗалыгындагы барлык юнәлешләр буенча күрсәткечләрне яхшырту өчен бөтен мөмкинлегегез дә бар. Тырышырга кирәк. Bir yıl içinde күрсәткечләрнең күпчелеге уңай якка үзгәрсә дә, әле уйландырырлык мәсьәләләр дә җитәрлек. Шуларның берсе 2021 елда балык бистәсендә нибары 178 сабый туа, 491 кеше үлә. Узган ел 10 кеше балык бистәсе районы юлларында үлгән. Хезмәт хаклары аз дип яшьләрнең күбесе шәһәргә китү ягын карый. Егет-кызлар туган ягында төпләнеп калмагач, балалар да азрак туа. Республикабызда әйтик 43 мең, сездә 30 мең. Һәм без карадык вакансиялар нинди бүгенге көндә бар балык бистәсе буенча, алар арасында 90% 30 меңнән кимрәк хезмәт хакы бүгенге көндә бирә алалар. 2 меңнән артык кеше балык бистәсендә яшәүче кешеләрнең бүгенге көндә керемнәре 10 меңнән кимрәк. Район үсешенә зур өлеш кертүчеләрне аерым билгеләп үттеләр. Төрле тармак алдынгыларына медальләр һәм рәхмәт хатлары тапшырылды. Балык бистәсе районыннан Руслан Хусайнов, Марат Зайдуллин, Яңа Гасыр каналы.